Исәнмесез. Мин Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты укытучысы Минегалиева Шупан Бакиевна. PowerPoint'та ясалган презентацияләрне укытучылар да, укучылар да үз эшләрендә еш куллана. Ләкин бу программаның мөмкинлекләре гадәттә тулысынча кулланылып бетми. PowerPoint сүз тезмәсен инглиз теленнән тере нокта яки хәрәкәтчән нокта дип тәрҗемә итеп булыр иде. Бүген без сезнең белән PowerPoint'та график объектлар хәрәкәтен тасвирлау яки икенче төрле әйткәндә анимацияны көйләүне карарбыз. Беренче мисал. Горизонталь өслектә ике шар урнашкан. Аларны бер-берсенә каршы итеп җибәрсәк, алар бер-берсенә берләшәчәк, аннары күпмедер вакыттан соң кире якка тәгәрәячәк. Без шушы хәрәкәтне көйләүне карарбыз. Икенче мисал. Безнең савытка мәсәлән су салынган булсын. Кайнау процессы барышында савытның төбендә гадәттә һава куыгы барлыкка килә. Ул әкренләп өскә күтәрелә. Күтәрелгәндә ул зурая бара. Су өслегенә чыгып җиткәч, һава куыгы шартлый яки икенче төрле әйткәндә юкка чыга. Тагын бер мисал карыйк. Мәсәлән, бу булыр җисемнәрнең әйләнә буенча хәрәкәте яки эллипс буенча хәрәкәте. Бу булырга мөмкин. Мәсәлән, Кояш тирәсендә планеталар хәрәкәте яки атом төше тирәсендә электрон хәрәкәте. Бу очракта безнең менә мондый күренеш. Хәзер шушы мисалларны ничек эшлисе икән карап үтик. Иң беренче чиратта без яңа слайд алабыз. Яңа слайд ясагач, без аны буш дип алыйк. Чөнки без хәзер слайдта түгәрәкләр күргәнегезчә, сызыклар, төрле фигуралар урнаштырачакбыз. Бу чиратта безгә язулар кирәк түгел. Әгәр дә берәр рәсемдә безгә язу куярга кирәк була икән, без аны һәр вакытта астагы төймәләр арасыннан надпись язу төймәсен табып, шуңа басып, слайдның теләгән урынына язу куя алабыз. Хәзергә без буш слайд сайлыйбыз. Буш слайдта беренче мисалны хәтерләсәгез, аста безнең горизонталь өслекне сурәтләгән сызык урнашкан. Бу сызыкны урнаштыру өчен без автофигура сайлаганнан линияләр сайлап алабыз. Линияләр арасыннан туры сызыкны сайлыйбыз. Яки туры сызык еш кулланыла торган фигура буларак, аста аерым төймә буларак та чыгарып куелган. Менә безнең слайдның аскы өлешендә туры сызык барлыкка килде. Аның калынлыгын һәм төсен без астагы төймәләр ярдәмендә көйли алабыз. Мәсәлән, менә бу төймә белән слайдның калынлыгы көйләнә, бу төймә белән слайдның төсе көйләнә, сызыкның төсе көйләнә. Хәзер безгә сызык өстендә шар урнаштырырга кирәк. Шарны без түгәрәк рәвешендә ясыйбыз. Моның өчен тагын да автофигураларга кирип, основные фигуры, төп фигуралардан овалны сайлыйбыз. Яки овал шулай ук еш кулланыла торган фигура буларак аскы рәттә аерым төймә булып чыгарылып куелган. Менә без шушындый овал ясадык. Күргәнегезчә, ул безнең зәңгәр су төстә. Без аны ачыграк төстә итәсебез килә. Шуның өчен бу түгәрәккә без уң төймә белән басып, контекст сайлагын чыгарабыз һәм аннан формат автофигуры буйрыгын сайлыйбыз. Бу буйрыкны сайлагач, безнең экранда формат автофигуры тәрәзәсе пәйда була. Безнең түгәрәкнең төсен үзгәртәсе килә. Шуңа күрә без төс, цвет дигән сүзне карыйбыз һәм безгә тәкъдим ителгән төсләр арасыннан без кызылны сайлап алабыз. Әгәр дә сезгә монда тәкъдим ителгән төсләр җитмәсә, сез другие цвета, башка төсләр вариантын сайлап,
спектрдан үзегезгә теләгән төсне сайлап ала аласыз. Нәтиҗәне карыйк. Димәк, безнең слайдта туры сызык урнашкан һәм аның өстендә шарны сурәтләүче кызыл түгәрәк. Безгә түгәрәкләр икәү кирәк иде. Безнең тәҗрибәдә ике шар бер-берсенә каршы хәрәкәтләнә. Шуңа күрә икенче шарның үлчәмен, төсен аерым көйләп тормас өчен без гадәттә ияләнгән күчереп алырга һәм куярга буйрукларын башкарып, копировать, вставить, нәкъ шушындый ук икенче шар куябыз. Менә безнең туры сызык өстендә ике шар барлыкка килде. Хәзер без инде хәрәкәтне көйләүгә күчәбез. Кайсыдыр объект өчен хәрәкәтне көйләү өчен иң башта чертеп бу объектны билгеләп алырга кирәк. Мәсәлән, бу очракта мин беренче шарны сурәтләүче түгәрәк өстенә чертәм. Һәм уң төймә белән баскач килеп чыккан буйруклар арасыннан мин настройка анимации. Анимацияны көйләү командасын сайлыйм. Бу командага чирткәч, безнең слайдның уң ягында өстәмә тәрәзә барлыкка килә. Аның исеме күрәсез, настройка анимации. Безнең шар билгеләп алынган, димәк без шушы билгеләп алынган фигура өчен анимация көйләйбез. Иң өстә урнашкан беренче төймә добавить эффект. Эффектны өстәргә төймәсенә басабыз. Безгә тәкъдим ителгән вариантлардан пути перемещения, ягъни күчү юлларын сайлыйбыз. Һәм бу очракта безнең шарның уңга тәгәрәүе кирәк, без вправо буйрыгын сайлыйбыз. Менә безнең ук барлыкка килде. Укның яшел башы башланган урыны яшел өчпочмак безнең шарның үзәге белән тәңгәл килә. Бу безнең хәрәкәтнең башын күрсәтә. Укның икенче очы кызыл очы безгә хәрәкәтнең ахырын күрсәтәчәк. Күрәсез, безнең беренче шар уңга таба безгә кирәк булганча тәгәрәде. Хәзер шушы эшне, шушы буйрукларны без икенче шар өчен башкарабыз. Бу очракта без икенче шарны билгеләп алабыз. Икенче шарны билгеләп алгач, шулай ук настройка анимации тәрәзәсен, анимацияны көйләү тәрәзәсен чакырып чыгарып, добавить эффект өстәргә тимәсенә басабыз һәм алда карап үткән мисалдагыча тәкъдим ителгән буйруклардан без бу очракта влево, сулга командасын сайлыйбыз. Һәм безнең икенче шарның хәрәкәтен күрсәткән ук пәйда була. Нәтиҗәне карыйк. Күргәнегезчә, нәтиҗә безне канәгатьләндерми хәзергә. Чөнки беренчедән икенче шар беренче шарның хәрәкәте беткәнен көтеп тора. Икенчедән алар туктаганда берсе-берсен каплап туктадылар. Безгә аларның бәрелеше берсе-берсенә якын тиюгә туктаулары кирәк иде. Эшне дәвам итәбез. Беренчедән, аларның хәрәкәтләренең юлны көйләү өчен без беренче шарның хәрәкәтен күрсәткән укны эләктереп алып, аның озынлыгын үзебезгә кирәкчә үзгәртә алабыз. Бу очракта безнең шарлар берсен-берсе каплап туктаганлыктан без укны әз генә кечерәйтәбез. Икенче шар шулай ук икенче шарның хәрәкәтен күрсәтүче укны билгеләп алып, без аны шулай ук әз генә кыскартабыз. Хәзер игътибар итегез. Уң яктагы тәрәзәдә безнең көйләгән анимацияләр язылып бара. Безнең очракта беренче шар ул безнең овал 2 буларак язылды, икенче шар овал 3 буларак язылды. Менә хәзер безнең овал 3 билгеләнеп алынган. Бу билгеләнеп алынган овал өчен өстә берничә вариант бар. Без карыйбыз башы, началоны. Начало безнең автомат рәвештә по щелчку, ягъни чирткәнне көтәргә дигән буйрык тора иде. Без аны с предыдущим, ягъни моннан алда көйләнгән хәрәкәт белән бергә башкарырга дип сайлыйбыз.
Нәтижәгене карыйк. Хәзер шарлар дөрес хәрәкәт итәләр. Алар берсе-берсенә каршы киләләр һәм берсе-берсенә тигәч туктап калалар. Кирегә таба хәрәкәтләүне көйлибез. Моның өчен яңадан беренче шарны билгеләп алып, шул ук без өйрәнгән буйруклар эзлеклелеген үтибез. Добавить эффект, пути перемещения. Но хәзер без сулга, ләкин без хәзер сулга командасын сайлыйбыз. Хәзер игътибар итсәгез, шарның сулга күчүен сүрәтләүче ук безнең шарның үзәгеннән башлана һәм сулга таба дәвам итә. Ә безнең аның башы уңга хәрәкәтләрнең ахырыннан башлануы кирәк иде. Ягъни безнең шар икенче шарга тиеп туктагач, кире якка менә бу ноктадан хәрәкәт итә башлауы кирәк. Моны көйләү өчен без беренче шарның кирегә хәрәкәтен күрсәткән укны эләктереп алып, уңга таба тартабыз. Менә алар хәзер һәм озынлыгын көйлибез. Димәк, безнең шар башта беренче ук буенча уңга хәрәкәт итәчәк, аннары икенче ук буенча сулга хәрәкәт итәчәк. Шушы ук буйрукларны икенче шар өчен үтибез. Шулай ук икенче шарның кирегә китү юнәлешен, кирегә китүен күрсәткән укны безгә беренче ук хәтле үк кыскартабыз. Бу очракта без шарлар берсе-берсенә бәрелешкәч, бер үк ераклыкка кире якка тәгәриләр дип карыйбыз. Әгәр дә безнең тәҗрибәләрдә башка очракларны күрсәтәсе булса, без укларның озынлыгын көйләп, башка очракларны да күрсәтә алабыз. Мәсәлән, шарларның туктап калуы яки төрлесенең төрле массада булганга, төрле ераклыкка китүләрен күрсәтә алабыз. Нәтиҗәне карыйк. Безнең шарлар кара-каршы киләләр, бер-берсенә тигәч, кире якка тәгәриләр. Икенче мисалга күчәбез. Без савытка алынган суны караган идек. Савытка салынган суны күрсәтү өчен без автофигуры арасыннан основные фигуры, төп фигуралардан туры почмаклык сайлап алыйк. Яки туры почмаклык, шулай ук еш куллана торган фигура буларак, безнең аскы рәткә төймә буларак чыгарылып куелган. Без шушы зурлыкта туры почмаклык ясыйбыз. Аның төсе бу очракта безне канәгатьләндерә. Бу сыйыкча зәңгәр төс. Хәзер савытның өстендә су салмаган урынны күрсәтү өчен без тагын бер туры почмаклык алабыз һәм беренче туры почмаклык өстенә куябыз. Икенче туры почмаклыкның безнең төсен көйләү кирәк. Шуның өчен аны билгеләп алып, менә бу кичкенә түгәрәкләр һәм яшел түгәрәк нәкъ өстәге туры почмаклыкның билгеләп алынганын күрсәтә. Без инде өйрәнгәнчә уң төймә белән чиртеп, формат автофигуры тәрәзәсен чыгарып, бу очракта төсләр арасыннан нет заливки очрагын сайлыйбыз. Һәм хәзер безнең куыкны күрсәтүче түгәрәк урнаштырырга кирәк. Без аны аскы савытның астын күрсәткән аскы горизонталь сызык өстенә урнаштырыйк. Бу очракта түгәрәкнең төсе шулай ук сыйыкча зәңгәр булды. Ул безнең судан аерылып торсын өчен без аның төсен үзгәртик. Тагын да түгәрәкне билгеләп алып, уң төймә белән чиртеп, формат автофигуры диалог тәрәзәсен ачып, без аннан төсне безгә тәкъдим ителгән төсләрдән ак төс дип алыйк. Менә безнең су салынган савыт төбендә һава куыгы барлыкка килде. Һава куыгы савыт эчендә кисәк кенә барлыкка килми. Буны күрсәтү өчен без түгәрәкне билгеләп алып, тагын да настройка анимации тәрәзәсеннән добавить эффект төймәсенә басабыз. Бу очракта вход, кирү вариантларын алыйк һәм
кіру вариантларының бізге тақдим ителген bu 5 очрак безне канагатландырмаганнан другие эффекты, башка эффектлар тимәсенә басыйк. Менә безгә яңадан эффектлар тәкъдим итәләр. Без алар арасыннан проявление с увеличением, ягъни зурайып барлыкка килүне сайлап алыйк. Һәм тизлеген көйлик. Монда тизлек дигән тәрәзәдән без әкрен вариантын сайлыйк. Безнең һава куыгы әкрен генә барлыкка килсен. Менә ул безнең савыт төбендә пәйда булды. Хәзер һава куыгы өскә таба хәрәкәтен башларга тиеш. Шуның өчен без тагын аны билгеләп алып, уң тәрәзәдәге добавить эффект төймәсеннән пути перемещения сайлыйбыз. Һәм бу очракта нарисовать пользовательский путь, ягъни үзебез юлны үзебез ясыйбыз дигән вариантны сайлап алабыз. Безгә тәкъдим ителгән 4 варианттан рисованная кривая, ягъни үзебез кулдан ясаган кәкре дигән вариантны сайлыйбыз. Бу очракта безнең курсор кичкенә карандаш рәвешне алачак, һәм без аны экран буенча йөртеп, үзебезгә кирәкле кәкрене ясаячакбыз. Безнең һава куыгының әкренләп өскә менүе кирәк, шуңа күрә без менә мондый кәкре ясадык. Безнең һава куыгының өскә менүе аның барлыкка килүеннән соң башкарылу кирәк. Шуңа күрә хәзер тагын уң яктагы тәрәзәдән менә бу икенче эффектны билгеләп алып, без аның өчен башын после предыдущего, моннан алда көйләнгән хәрәкәттән соң дип үзгәртик. Күргәнегезчә, һава куыгы башта барлыкка килә, аннары әкренләп өскә менә. Без әйткәнчә, һава куыгы менгәндә әзрәк әкренләп зураерга тиеш иде. Шуның өчен тагын да бу куыкны билгеләп алып, добавить эффект, эффектны өстәргә, выделение, изменение размера, ягъни размерны үзгәртүне сайлап алыйк. Күрәсез, бу очракта һава куыгы өскә менгәндә зурая бара. Хәзер без һава куыгының өскә менеп җиткәч, аның шартлавы яки юкка чыгуы кирәк. Шуның өчен бу хәрәкәтне күрсәткән юлга басып, уң төймә белән чиртеп, без параметры эффектов, эффектның параметрлары командасын, буйрыгын сайлыйк. Бу очракта безнең эффект параметрлары дигән өстәмә тәрәзә барлыкка килә. Һәм монда без эффект аслыгына кереп, после анимации, анимациядан соң яшерергә дигән, после анимации скрыть дигән буйрыкны сайлыйбыз. Менә безнең һава куыгы барлыкка килде, өскә күтәрелә һәм юкка чыга. Өченче мисалга күчкәнче бер искәрмә ясап китәсе килә. Гадәттә безнең слайд буенча яки кадр буенча бер генә объектның түгел, берничә объектның бергә хәрәкәт итүе кирәк. Бу очракта без аларны бергә билгеләп алып, бүтән группага хәрәкәтне бергә кили алабыз. Мәсәлән, инде өйрәнгәнчә, автофигуралар арасыннан, төп фигуралардан туры почмаклы өч почмакны сайлап алыйк. Аның менә бу түгәрәкләргә эләктереп алып, үлчәмен үзебезгә киләкчә үзгәртә алабыз. Һәм менә бу яшел түгәрәккә игътибар итсәгез, аны эләктереп алып, без бу фигураны экранда, кадрда теләсә ничек үзебезгә кирәкчә бура алабыз. Бу очракта без горизонталь урнашкан туры почмаклы өч почмак ясадык. Ул безнең авыш өслекне күрсәтә һәм аның төсен шушындай ачык төс итеп алдык. Хәзер бу авыш өслек
üstüne арбаны сүрәтләгән ике түгәрәк, ягъни арбаның тәгәрәшмәшләрен күрсәтәләр һәм бер туры почмаклык арбаның үзен күрсәтә. Шушы фигураларны урнаштырыйк. Димәк, безнең арбаның авыш өслек буенча шуып төшүе бергә тәгәрмәшләре һәм арба үзе бергә башкарылу кирәк. Һәрберсенә әйткәнемчә аерым-аерым хәрәкәт көйләп тормас өчен бу очракта без төймә белән бүтән 3 фигураны да бергә эләктереп алабыз, яки 3 фигурада бергә билгеләнеп алсын өчен без контрол төймәсеннән файдаланабыз. Һәм калган эшне без инде өйрәнгәнчә дәвам итәбез. Бу фигураларны билгеләп алып, настройка анимация көйләү буйрыгын сайлыйбыз. Һәм добавить эффектны өстәү, пути перемещения күчү юллары, нарисовать пользовательский путь үзебез ясыйбыз дип әйтәбез, һәм линия, туры сызыкны сайлыйбыз. Күрәсез, без бер җирдән генә бер тәгәрмәшне эләктереп кенә аның өчен генә бер туры сызык сызганда, параллель рәвештә нәкъ шушындый ук уклар икенче тәгәрмәш өчен һәм арбаның үзе өчен барлыкка килә. Күрсәгез, аларның игътибар итсәгез, юнәлешләре дә, узынлыклары да бер үк. Димәк, безнең менә бу 3 фигура, бер туры почмаклык һәм 2 тәгәрмәш барысы бергә хәрәкәт итәчәк. Хәзер 3нче мисалга күчик. Инде өйрәнгәнчә, без кадрга бу очракта 2 түгәрәк урнаштырыйк. Аларны без аста урнашкан овал төймәсенә чертеп урнаштыра алабыз. Мәсәлән, бу очракта шартлы рәвештә түгәрәкләрнең берсе Кояшны, икенчесе, мәсәлән, ниндидер планетаны күрсәтсен. Яки инде әйткәнебезчә, бу түгәрәкләр әйләнә буенча хәрәкәт итүче теләсә нинди җисемне билгели алалар. Беренче түгәрәк безнең хәрәкәт итмәячәк, шуңа күрә икенче түгәрәкне билгеләп алып, аның өчен шул ук буйрыкларны башкарабыз. Добавить эффектны өстәргә, пути перемещения, күчү юллары, круг, түгәрәк. Менә бу очракта безнең автомат рәвештә икенче түгәрәк өчен шушы түгәрәк буенча йөрергә тиеш дигән хәрәкәтне күрсәткән траектория барлыкка килде. Безгә бу икенче түгәрәкнең беренче түгәрәк тирәли хәрәкәт итүе кирәк. Мәсәлән, ул эллипс буенча хәрәкәт итсен. Моның өчен без түгәрәкне күрсәткән менә бу траекторияны эләктереп алып, үзебезгә кирәкчә озынайта алабыз һәм бора алабыз. Мәсәлән, без аны менә шушы рәвешкә китереп үзгәрттек. Бу вакытта безнең эллипс барлыкка килде. Хәзер, әгәр дә безгә бу эллипсның сыйфаты канәгатьләндерми икән, кайсыдыр өлешләрен үзгәртәсе бар икән, безнең тагын бер вариант бар. Юл, путь дигән командалар арасыннан без сайлап алабыз начать изменение узлов, ягъни үзгәртә башларга дигән. Менә шушы буйрыкны сайлап алсак, безнең эллипсны билгеләүче төп нокталар күргәнегезчә менә мондый кичкенә генә кара шакмак рәвешен алдылар. Хәзер аларны һәм өстәмә сызыклар безгә эллипсның торышын билгеләүче өстәмә сызыклар барлыкка килде. Менә шушы кичкенә шакмаклардан эләктереп алып, без эллипсны үзебезгә кирәкчә үзгәртә алабыз. Тагын бер эффектны көйлик. Бу эллипс буенча хәрәкәт вакытта без шушы эллипсны билгеләп алып, уң төймә белән чертеп, параметры эффектны сайладык һәм менә монда эффект аслыгында безнең юлның җайлап башлану, плавное начало һәм җайлап бетү, плавное окончание дигән буйрыклар билгеләнеп тора. Без бу билгеләнеп торган тамгаларны алыйк, чөнки безгә икенче
түгәрәкнең беренче түгәрәк тирәсендә бер тигез тизлек белән хәрәкәт итүе кирәк. Һәм бер генә тапкыр хәрәкәт итү, әйләнә бер генә тапкыр кабатланып туктамас өчен без шушында ук кабатлау, время, вакыт аслыгына күчеп, повторение кабатлауны, мәсәлән, 5 тапкыр дип куйык. Күрәсез, мондагы вариантлардан 2, 3, 4, 5, 10 яки слайд беткәнче, яки берәр төймәгә басканчы дигән вариантларны сайлап ала аласыз. Нәтиҗәне карыйк. Хәзер тагын бер искәрмә ясап үтик. Безнең физика, математика дәресләрендә презентацияләр кулланганда еш кына төп формулаларга игътибар юнәлтәсе була. Бу очракта шулай ук без анимация көйләүне карый алабыз. Мәсәлән, буш слайд алып, вставка буйрыгын сайлап, без объект куюны сайлап алыйк һәм безгә тигезләмәләр, формулалар кертергә ярдәм итә торган объектны чакырыйк. Аның эчендә без, мәсәлән, S тигез була, V тапкырланган T гади генә формуласын җыйык. Бу формулага карата, бу объектка карата шулай ук анимация көйләп була. Димәк, без бу объектны билгеләп алабыз, добавить эффект, эффектны өстәү, вход, проявление с увеличением, ягъни зурайып барлыкка килүне куйык. Тагын да эффектлар, эффектның параметрлары тәрәзәсен чакырып алып, вакыт аслыгында 3 тапкыр кабатларга дип куйык. Нәтиҗәне сез күрәсез. Бу алымны сез слайдта текстлар, рәсемнәр күп булганда иң төп формулага яки иң мөһим фикергә игътибарны юнәлтү өчен куллана аласыз. Хәзер менә карап үткән алымнарны кулланып, безнең студентлар эшләгән берничә слайдны карап үтик. Бу очракта күрәсез, төп үзлекләр безнең текст буларак барлыкка килә һәм нурның, мәсәлән, линза аша үтүе хәрәкәттә күрсәтелә. Икенче слайдта шулай ук безнең линза аша караганда барлыкка килгән сүрәтләрнең төрле төрләре. Шулай ук безнең нурның линза аша үткәндә, линза аша ничек үтүе күрсәтелә һәм сүрәтнең нинди төрлесе барлыкка килә икәнен күрсәтеп була. Бу вакытта күрәсез, бер үк төп сызымда безнең җисемнең торышы үзгәргәнгә карап, төрле урында урнашканга карап, аның сүрәте төрлечә барлыкка килә. Һәм студентлар шушы анимацияны көйләү юлы белән нурның ничек үткәнен күрсәтеп, бу теманы аңларга ярдәм иткән слайдлар ясадылар.
Күрәсез, монда хәрәкәт итмәүче, димәк, даими ясап куелган сызыклар да бар. Безнең бу очракта, мәсәлән, менә бу әйләнә күзне тасвирлый һәм нурның ничек үтеп, рәсемнең ничек барлыкка килүен күрсәткән хәрәкәтчән объектлар да бар. Тагын бер студентлар ясаган эшкә тукталыйк. Монда күрәсез, хәрәкәт ярдәмендә безнең җисемнең суга батуы сурәтләнде. Кирәкле формулалар аерым-аерым язылды һәм рәсем өстенә әйткәнемчә, әгәр дә хәрефләр куясы булса, сез аны язу ярдәмендә, язу өстәү ярдәмендә һәрвакыт ниндидер аңлатучы хәрефләрне, язуларны куя аласыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.